Вальтер Скотт яки Теодор Драйзер. Набоковны яратам. Татарча укыйсызмы? Татарчада укыган бар, но әзрәк. Безнең Тукайны инде. Татар әдәбияты кызыклы дип уйлыйсыңмы? Кызыклы әлбәттә. Күңелгә генә якын түгел нектер. Нигә? Чөнки рус телен күбрәк яратам, шуңа күрә рус телендә укырга кызыграк. Да, с одной стороны, татарский мой родной язык, но семья разговаривает на русском. Естественно, мама моя татарка полностью, но она из советского времени, как бы в то время все, я не знаю даже сказать, но все были русские, ну, в смысле, придерживались одной позиции, я не умею говорить, ладно. Вы когда-нибудь читали произведения татарских писателей, переведенные на русский язык? Как сказать, но стихотворения Габдултукая, Муса Джалиль, это, понятное дело, они проходят в курсе школьной программы, ну, это да. А что касается серьезной татарской литературы, то это, ну, вряд ли. То есть, я считаю, что нас правильно к этому не приучили. Августағы отап оқыған китап, менің не? Нуихан Фаттах, Идил Суа Ақаты Оғыз тілінде енді. Шол шәп китап шады. Ләкин рус телендә укыдым. Рус тілін тәржімесі иде бай, шуңа оқыдым енді. Татарчасын оқыйсы килә. 2 көнлек Толстойның Анна Каренинаны укып бетердем. 765 бит. Мин китаплар бик күп укыйм, автобуста да бүтән җирдә дә укырга тырышам. Мин күбрәк чит ил китапларын яратам. Элчин Сафарияныны яратам. Шулай ук Марк Леви, Чак Паланик, Пауло Коэльо, шул китапларны укыдым. Татар шагыйрәсен Илсөй Ихсановны бик яратам шигырьләр. Татарча шигырь укыйм, әмма прозада күбрәк чит илләрдә китаплар укыйм. Соңгы китап ул мин хәзерге вакытта не Коръән буенча укыйм. Коръән тәфсирләр, не буенча Аллаһ хадис, шундый китаплар. Матур әдәбият буенча Рифат Салах, не Рузаль Ахмадиев. Бу шигырьләр инде. Ае. А проза? Проза, мин прозалар не очень, потому что алар бик кызын, не мин артык укырга яратмыйм. Шуңа күрә тырышам кыска шигырьләр. И шундый хадис буенча, дини буенча укырга. Соңгы укыган китабыгыз нинди китап булды? Бәйрәм аның алыплар илендә. Шадымы? Нәрсәсе белән шады? Ну, шундай дингә тартылу яшьләрне яшәү белән, наркомания белән бәйле шулай ништер. Ну, динне инде менә катылу юлы шикелле күрсәтә инде менә наркомания. Тагын нинди авторларны укыйсыз? Сларны күбрәк шигырьләр яратам. Кемнәрне яратасыз? Ну, яшьләрдән Рузель Мөхәммәтшина, Рифат Салахны. Ну, инде былай Хәсән Туфаны инде. Таташ. Татар китапларын хәзерге вакытта укыганым юк. Мин журналлар укысам укыйм. Сөембикә, Казан журналы. Шуларны. Ни өчен татар китапларын укымыйсыз? Белмим, аланысын әйтә алмыйм. Уку белән бәлки бәйледер ул, белмим. Кирәк түгел, мин işte үзем художник. Мин шуның өчен алар кызыксындырмыйлар.